Сибелеп кенә ява башлаган яңгыр көчәйгәннән-көчәйде. Автобус шоферы тизлекне киметте. Асфальт төшәлгән юл булса да, чокыр-чокырлар җитәрлек. Җитмәсә, бөтен күкне каплап алган кап-кара болытлар тирә-якны караңгылатып, юл күрү мөмкинлеген дә авырлаштырды. Рифат, телефоннарны алышык әле, безгә күрешеп сөйләшергә кирәк булырга охшап тора, диде Сәрия бераз торгач. Рифат шуны гына көтеп торган кебек Сәриягә үзенең йорт телефонын язып бирде дә Сәриянекен язарга әзерләнде. Шул минутта каты итеп күк күкрәде. Автобус тәгәрмәчләре әллә нишләп биеп киткән кебек тоелды. Күз йомган арада автобус юл кырыена тәгәрәде. Рифат тиз ушына килде. Кемдер торырга заплана, кемдер кычкырып ярдәм сорый, сүгенгән тавышлар да ишетелә. Ул Сәрияне эзләде. Ни төсле иде әле күлмәге? Шия төсле бугай. Әнә ул. Инженер булуы аны бик күп четерекле шәһәрләрдән чыгарырга булышты. Әле дә югалып калмас. Рифат вакытында кайтмагач, Наташа нәрсә уйларга да белмәде. Кайтышлай эшенә сугылган дисәң, төн уртасына кадәр утырмас иде анда. Аннан килеп, эшендә телефон бар, шылтыратып әйткән булыр иде. Әллә малайлар белән бер хәл булды микән? Ире төнгө 3:00 тирәсендә кайтып керде. Сыдырылып беткән битләрен күргәч, Наташа бар булган ачуын онытты. Рифат артыгын куертмый гына автобус белән аварияга очраганнарын, авыр җәрәхәт алган бер пассажир хатынны шифаханәгә урнаштырып йөрүе турында әйтте. Сәриянең Наташа белән бер көнне, хәтта 1 сәгатьтә бала табулары. Алай гына да түгел, балаларның алышынган булуларын фаразлавы. Бу эштә аның элекке ире Илгизнең әлеге хатыны ул вакытта балалар табу йортында эшләгән Зиләдән шикләнүе турында сөйләгәннәрен белгертмәде. Рифат икенче көнне иртән иртүк Наташа уянганчы чыгып китте. Ул кичә Сәриягә аның туганнарына шалтыратып, кайсы шифаханәдә ятканын әйтергә сүз биргән иде. Шалтыратып әйткәч, тагын 1 сәгатьләп урамда йөрде. Ничек итеп Наташага аңлатырга бу хәлләрне? Кинода я китапта гына була торган тарихны аларның тормышына килеп кагылыр дип кем уйлаган? Сәрия терелеп чыккач, аның белән әллә тагын бер тапкыр сөйләшеп карарга микән? 10 ел буе үзләренең баласы дип кабул иткән баладан хәзер ничек итеп ваз кичәсең? Икесенең арасында гына калсынмы әллә бу? Әйе, Сәрия белән сөйләшергә кирәк. Акыллы хатынга охшап тора. Каршы килмәс дигән ныклы карарга килеп, Рифат кайтыр якка борылды. Дүшәмбе көн эштән кайтышлый Рифат Сәриянең хәлен белергә хастаханага китте. Фамилиясында сорамаганның бит, исеме белән генә табып булыр микән дип исемлекне карый башлады. Тик анда Сәрия исеме бер фамилия янында да юк иде. Башлаган эшне азагына җиткергә яраткан Рифат тиешле кабинетка керде. Тик анда аңа хәбәрнең аянычын җиткерделәр. Бүген таң алдыннан Сәрия дөнья белән мәңгелеккә хушлашкан булып чыкты. Укулар башлануга атна 10 көн кала Илгиз Салаватны авылдан алып килергә булды. Әнисен җирләгәннән соң Салават авылда Сәриянең бер туган энесе Наил гаиләсендә калган иде. Ул үзе шулай теләде. Әнисенең каберен калдырып кая китсен инде ул? Хәзер аңа дөньяның бер кызыгы да калмаган кебек тоелды. Лагерда танышкан браты Денис та әллә кая томан арасында кирип югалып калды. Җиңги тиешле Лилия апасының ачык йөзе, җыр күңеле Салаватның авыр кайгысын ничек кенә җиңеләйтергә тырышмасын, бала йөрәге әнисен юксынып типте. Суга гына төшкән кебек булды шул аның әнисе. Балалыгы белән әнисенең үлемендә үзен дә гаепләп маташты. Салават улларның язмыштан узмыш юк, күрәчәк гүргә кертә дигән сүзләрен тыңлый да, лагерга бармаган булсам, дип тагын көрсенеп куя.
Капка төбенә туктаган машинаны иң беренче Наза күреп калды. Сарай янында утын ташып йөргән Салават белән Азатка сөенче кычкырды. Ура, безгә кунаклар килде! Йорттан камырлы кулларын алъяпкычына сөртә-сөртә Лилия йөгереп чыкты. Салават кочагыннан утын кисәкләренең ничек шуып төшкәнен үзе дә сизми калды. Илгизгә каршы атлады. Әти! Улым! Ихата уртасында кочаклашып тын калган Салават белән Илгизне күргәч, Лилия атылып чыккан күз яшьләрен күрсәтмәс өчен башта кызы Назаның күлмәген төзәткәндә итте. Аннан җәһәт кенә күзләрен алъяпкыч читенә сөртеп алгач, Илгиз белән күреште. Җыйнаулашып кыстыбый белән чәй эчеп утырганда, Наил да кайтып керде. Чәйдән соң уллар веранда ягына чыкты. Бераздан Салаватны эндәшеп алдылар. Түр якта телевизор карап утырган Наза белән Азат нигә аны гына чакыралар әле дигән кебек сыгаеп калдылар. Салават, әтиң сине Казанга алып кайтырга килгән. Ризасыңмы? Әллә бездә каласыңмы? Дип сүз башлады Наил абыйсы. Салават аптырап калды. Нишләргә? Ул шәһәрдәге фатирларын, дусларын, спорт мәктәбен сагынып өлгергән иде. Аннан бит әле аны Казанда браты да көтеп тора. Алар лагерда адресларын, телефоннарын алыштылар. Һич шиксез очрашырга сүз куйыштылар. Тик икесе дә тормышның алар уйлаганча түгел, башкача китәчәгенә, ул вакытны күз алдына да китермәгәннәр иде шул. Салават шак кына уйланып басып торганнан соң, «Әйе, риза», дип җавап кайтарды. Зиратка барып, әтисе алып кайткан роза чәчәкләрен әнисенең каберенә салгач, җыенып юлга чыктылар. Бераз баргач, Илгиз Салаватка: «Улым, бүген безгә кайтырбыз, аннан күз күрер», дип кистереп әйтеп куйды. Салават ризалык белдереп баш какты. Караңгы кабыр капмас шәһәргә якынлаштылар. Йокымсырап киткән Салават та уянды. Буш, әнисез шәһәр аны үзенә йотты. Малайларны лагердан алырга баргач, Рифат икесен дә кисәтеп куйган иде. Әнигезгә Салават турында сөйләнмәгез, вакыты җиткәч үзем әйтермен. Денис: «Нигә инде әйтмибез? Үземә охшаш малайны аңа тизрәк күрсәтәсем килә», дип шыңшыса да, әтиләре ризалыгын бирмәде. Рифат Сәриянең энесе Наилнең телефонын ташламаган иде. Сәрияне җирләп бер ай чамасы үткәч, шалтыратып Наилдән Илгизнең эш телефонын сорап алды. Наил башта бер белмәгән чит кешегә бирмәскә дә уйлаган иде. Аннан кире уйлады. Апасына беренче ярдәм кулы сузып, шифаханага кадәр озата барган, аларга апасы турында хәбәр биргән кешенең мөрәҗәгатен кире кагу дөрес булмас кебек тоелды. Илгиз белән алар август башында очраштылар. Кеше ышанмас сүзне чын булса да сөйләнмә дигәннәр. Рифат бик яхшы белә иде. Шуңа күрә дә ул Илгиз белән булачак сөйләшүгә әзерләнеп килде. Балаларының туу турындагы таныклыкларын, берничә фотосурәтләрен алды. Сәрия әйткәннәрне кат-кат барлап күз аллады. Рифат күз аллаганча сөйләшү авыр бармады. Илгиз бик җайлы, тыныч кеше булып чыкты. Алар күрешергә сүз куешып аерыштылар, чөнки язмыш аларга бик зур эш йөкләгән иде. Рифат алдында үзен тыныч тотарга тырышкан Илгизнең йөрәгендә чынында ут уйный иде. Сәрияне югалту кайгысын ничек басарга белми йөргән көннәрдә тагын бер сынау. Үзе теләп килеп эләктеме соң ул бу тозакка? Әллә Зилә шулай оста итеп әзерләнгәнме? Йодрыгын төйнәп, өстәлгә каты итеп сукканын сизми дә калды. Кабахат. Кабул итү бүлмәсендә утырган Андрей сикереп торып хуҗасының ишеген ачты. Илгиз Калимуллович, барда яхшымы? Андрей: барда яхшы. Борчылма, машина әзер торсын, барыр җирем бар. Илгиз бер нәрсәдә күрәсе килмичә күзләрен йомды. Бу минутларда ул үзен океан уртасында йөзеп йөргән йомычка итеп тоя башлаган иде.
Өзгөлеп ташларга җыенган аждаһа дулкыннар аның өстенә ябырылдылар. Шу, дулкыннар арасыннан аңа каршы Сәрия йөзеп килә түгелме соң? Йөрәге чәнчеп куйганын тойды. Күзләрен ачып җибәрде. Андрей, тыңлыйм, Илгиз Кәримуллович. Зилә Мисбаховнага шылтыратып әйт, өйдән чыгып китмәсен. 10 минуттан өйдә булам. Күзләре яшәгән йортларының борылыш янына җиткәч, Илгиз кинәт кенә шоферына маршрутны үзгәртергә кушты. Олег Борисович янына, хастаханага. Зилә үзе ялда чагында кызларын балалар бакчасына йөртмәскә тырыша. Башка елларны ялга чыккач беренче атнасында ук Илгиздән авылга кайтартып куя да бер айсыз килми иде. Кызлар Тәнзилә әбисе белән Мисбах бабасын якын иткәнгә күбрәк алар янында булдылар. Ни өчендер кайнанасы Халидә Салаватны ныграк яраткан төсле тоела иде Зиләгә. Юк, ике арада салкынлык булмады. Килен кайна бер-берсе өчен өзелеп торды. Шулай булмый, алар арасында икесе дә өзелеп яраткан Илгиз тора бит. Тик шулай да, Казанга кунакка килгән чагында да Халидә вакытын күбрәк Сәрия белән Салават янында үткәрергә тырышканы Зиләгә көн кебек ачык иде. Доцентларның яллары 2 айга якын булгач, диңгез буенда ял итәргә дә вакыт кала. Илгизе дә молодец, мең шөкер, партия таралгач 2 дә уйламай бизнеска керде дә китте. Авыр чаклары да күп булды булуын, ләкин Илгиз бирешә, кул кушырып утыра торганнардан түгел. 2 гаиләне дә тарту өчен ял күрми эшләгән чаклары да күп булды. Башы юлдан командировкадан чыкмады. Зиләнең Илгизгә ачуы килгән чаклары да булмады түгел, булды, тик түзде. Кызлары әтисен эзләгәндә, ул аның Салават янына икәнен белсә дә, кызларына җавабын таба белде. Ә Илгизгә үпкәсен белдермәде. Икенче тапкыр юалтасы килмәде аның Илгизне. Ә быелгы җәйге ял икенчерәк булды. Сәриянең фаҗигале үлеме аларның җәйге ялларына да үзгәрешләр кертте. Бер ай шәһәр читендәге дачаларында яшәгәннән соң, бүген иртә белән Илгиз аларны эшкә киткәнче фатирларында калдырып чыкты. Вакытында кайтмагач, Зилә берничә тапкыр Илгизнең кесә телефонына шалтыратты, тик Илгиз җавап бирергә ашыкмады. Сөйләшә алмый микән? Әллә Салаватның хәлен белергә авылга кайтып киттеме? Алай дисәң, әйтми йөри торган гадәте юк, дип аптырап бетте. Илгиз Олег Борисович яныннан берникадәр тынычланып чыкса да, Зиләгә карата туган нәфрәт хисе кимемәде. Ресторанга да кирип утырган булды, файдасы тимәде. Олег Борисович аның ашыгыч нәтиҗәләр чыгаруын хупламады. Зилә Мисбаховнаны юк гаепләр белән әрәнҗетә күрмә. Барысы да ачыкланыр, эшне анализлардан башлыйк, аннан күз күрер, дип озатып калды. Илгиз кайтып кергәндә Зилә ятып торса да йокламый иде. Илгиз әкрен генә зал ягына кирип китте. Аннан арыдым, дип янына килеп утырган хатынына борылып та карамый, йокы бүлмәсенә кирип китте. Зиләнең тәнен, сулышын тоймас өчен тахты читенә тартылды. Олег Борисовичның киңәшен тотып, ерләрчә аек акыл белән икенче көнне сөйләшергә булды. Сүзне ерактан башлады. Зилә, эсеңдәме? Синең белән икенче тапкыр очраша башлагач, Салават тышкы кыяфәте белән миңа да, Сәриягә дә охшамаган дип, сиңа врач буларак сорау биргән идем. Шул чагында син Салаватның ни өчен зәңгәр күзле, сары чәчле булуын медицина күзлегеннән чыгып аңлатып бирдең. Әйе, исемдә. Салават Сәрия белән минем улым булмаска тиеш. Кичә миңа шушы хәбәрне җиткерделәр. Ничек сезнең балагыз түгел? Кемнеке? Менә монысын син белергә тиеш. Хәтереңне яңарт, дип Зиләгә якынрак килде. Зилә артка чигенде. Исеңдә булса, Сәрия белән 5 минут арагына Наташа исемле хатын игезәк малайлар тапкан.
Зилә исенә төшерергә тырышкандай кашларын җыерды. Ни дисәң дә 10 ел вакыт узып киткән бит. Барысын да истә калдырып буламыни? Аның кулыннан ничә генә бала үтмәде бит эш дәверендә. Кафедрага күчкәч кенә практиканы бераз киметте. Я, не әйтерсең, Зилә? Син допрос алган тикшерүче кебек, дип шаяруга борырга тырышса да, Илгиз үзе биргән сорауга җавап көткәнен аңлатып, Зиләнең күзләренә карады. Илгиз, мин чынлап да берни аңламыйм. Әллә син юри шаяртасың, әллә... Эх, Зилә, шундый җитди әйберне шаяртып буламыни? Илгиз ишекле төрле йөрүгә кереште. Сәрияне бит бер гөнаһсыз рәнҗеткәнмен. Зилә белән очраша башлауның төп сәбәбе дә бит Сәриянең сиңа хыянат иткәнем булмады һәм булмаячак та дип әйткән сүзләренә ышанмау булды. Сәриям үзе дә белмичә кеше баласын тәрбияләгән. Илгиз, син мине балаларны алыштырган димәкче буласыңмы әллә? Ниһаят, сиңа да барып җитте бу ай. Терсәк якында бит тешләп булмай. Йылан кочагына үзем теләп кергәнмен. Син нәрсә сөйләйсең? Акылыңа кил. Кызларыбыз хакына. Зилә кинәт кенә нәрсәдер исенә төшкән кебек үз алдына сөйләнә башлады. Анна Михайловна, әйе, ул тукта. Илгиз белән Зиләне Анна Михайловна сөйнеп каршы алды. Пенсияга чыгуына 5 ел булса да, кызлар кебек йөгереп кенә йөри әле ул. Тиз генә чәй әзерләп алды. Зилә Анна Михайловна белән бик сак сөйләште. Ни дисәң дә, яшь бара, дөрес аңламавы да бар. Ләкин үзенең баш очында асылынып торган кара болыттан арынасы килүе көчлерәк иде. Анна Михайловна, онытмадыңмы? Эшли башлаган 1-нче елны мин Илгизнең малайын кабул иткәнемне сиңа сер итеп кенә сөйләгән идем. Нишләп онытыйм ди? Син бик яраттык бит, Зилә Мисбаховна. Яшь булсаң да тырыш, белемле идең бит. Шуңа да кемгә алыштырган сине дип хатын-кыз кызыксынуы белән кызыксындым. Илгизнең хатыны белән. Барыбер килеп кавышкансыз, язмыштан узмыш юк шул балалар, дип какча куллары белән икесенең аркасыннан сөеп тә калды. Баласы күкрәгендә алмый яфалады бит ул хатынның. Яглышмасам дип дәвам итте сүзен Анна Михайловна. Ялгышмыйсыз, диде Илгиз. Ясалма күкрәк сөте белән үсте ул. Анна Михайловна, Сәрия бала тудыру йортыннан икенче кеше баласын алып кайтып киткән. Менә шуңа килдек без синең яныңа. Ничек шулай булган? Кем эше булырга мөмкин? Нинди бала белән алышынгансың? Сәриядән 5 минуттан соң тапкан Наташа исемле хатынның игезәк сыңары белән. Анна Михайловна гомер буе акушер булып эшләсә дә, моңа кадәр мондый тарихны ишеткәне дә, күргәне дә булмады. Кем аның шундый булганын исбатлый ала? Илгиз Анна Михайловнага барысын да сөйләп бирде. 10 ел элек булган хәлләрне исенә төшерергә тырышыпмы, Илгиз белән Зилә сөйләгәннәргә ышаныргамы, ышанмаскамы дигәндәй, Анна Михайловна бераз уйлап утырды. Балалар. Хәзер ишеткәннәр дә, бәлки дөреслеклек тә булмас. Ләкин балаларның алышынганы хак булып чыкса, башкача булмавы көн кебек ачык, дип сөйләп китте. Анна Михайловна Наташаның игезәк малайларын Сәриянең малайы янына кертеп салгач, 3 сабыйга да беләзекләр әзерли башлады. Медицина көллиятен тамамлап, ярты ел элек кенә эшли башлаган Венера, Зилә Мисбаховна сезне чакыра дип, тагын Анна Михайловнага эндәште. Анна Михайловна үзе башлаган эшне Венерага кушты. Карагыны, бутый күрмә, дип кисәтеп тә куйды. Наташаның бәбәйләгәннән соң кан басымы күтәрелеп киткән.
булган икән. Укол ясагач Анна Михайловна яңа туган сабыйларның беләзекләре тагу табылмавын тикшерде. Венера кушкан эшне төгәлләп, үзенең постына киткән иде. Илгиз белән Зилә Анна Михайловна сөйләгәнне диккат белән тыңладылар. Димәк, Венера беләзекләрне бутаган. Хушлашканда, борчулары өчен тагын бер гафу үтенеп, машинага кирип утырдылар. Шофер янында сөйләшми генә кайттылар. Һәркем үз уенда, үз хатирәләренә ялышырга хакы бармы? Яз көне студентлар биргән сорау тагын кылт итеп исенә килеп төште. Ничә ел инде аңа авылдагы күршеләре Сабира апаның үлеме тынгылык бирмәй. Зиләне соңгы көннәренә кадәр өметләнеп көтеп торган бит ул. Зилә башта башкалага кайтып, эшкә урнашып йөрде. Авыр шир Сабира апаны Зилә авылга ялга кайтканчы алып киткән иде. Бүген докторлык диссертациясе өстендә эшләгән Зилә Сабира апаның диагнозы белән аякка басып булмаганын яхшы аңлый. Тик кешенең өметен җимереп, кайтмый калганын үзенең ялгышы дип кабул итте. Кем белә, бәлки яхшы сүз дә җанга дәва булып яткан булыр иде. Һәм менә тагын бер ялгыш. Бу ялгышта ничә кешенең язмышы буталган. Кешенеке генә түгел, үзенеке дә. Туры гаебе булмаса да Зиләнең кул астында эшләгән хезмәткәрләр аркасында булган бит бу ялгыш. Бүлек җитәкчесе вазифасына иртәрәк үрелдеме әллә ул теге вакытны. Илгизнең уйлары Сәриядә иде. Ниләр генә күз аллады икән Сәрия балаларының алышынганын белгәч, миңа да ачулангандыр. Ник кенә ичмасам, беребезнең дә башына генетик анализ ясарга дигән уй килмәгән. Күңелсез уйлардан арынырга тырышып, ул машина тәрәзәсеннән карап бара башлады. Салаватны үзебезгә алып кайтам дип, Илгиз авылга кайтып киткәч, Зилә кызлары Алия белән Алинага бүгеннән алар белән Салават абыйларда яшәячәген әйтте. 5 яшьлек Алия апасы «Ура!» дигәнен икесе тулган Алина кабатланмакчы булган иде дә булмады. «Ула!»дан узалмады. Салават еш килмәсә дә булгалады аларда, ләкин озак тормый, нигәдер гел әнисе ачулана кебек тоела да кайту ягын карый. Шуны сизепме, әтисе дә аралашуны күбрәк башка урында сайлый иде. Дәвамы